Hayırlı gün, hürmetli millettaşlar, tuğanlar, исәнмесез? Bugün Tatar halkı өзінің büyük hem süyüklü şairi Abdullah Tugay'ın 130 yıllığın beyram ite. Әйдәгез әле, hürmetli dostlar, alkışlап алыйк шушы gün için. Demek, әйе, менә ничектер уянып китте халык. Менә бит ул, килгәннәр бәйрәм итәргә. Тукай халык шагыйре, Татар халкының мәшһүр улы. Ул үзенең иҗаты белән бөтен төрки дөньяга хезмәт итә. Biz Tукайны бишектән үк ишетеп беләбез. Аның шигырьләре, җырлары, әкиятләре белән әсирләнеп үсәбез. Һәр җанда шагыйрьгә булган җылылык көннән-көн арта бара. Шагыйрь һәм кеше буларак Тукай уникаль шәхес һәм кабатланмас шәхес. Күпләрне яңгыратып, һава сафландырып узган яшендәй кыска гына гомере белән ул халкыбызның әдәби, мәдәни, рухи күгендә жуелмас из калдырды. Добрый день, дорогие друзья! Здравствуйте, москвичи и гости нашей любимой столицы! Мы рады вас приветствовать сегодня на празднике поэзии, посвященном 130-летию со дня рождения великого татарского поэта Габдуллы Тукая. Тукай вошел в историю татарской литературы как великий народный поэт, заложивший основу национальной поэзии и создавший ее классический стиль. Бар уем кишен көндезен сезнең хакта, милләтем. Саулыгың минем саулык, авыруың минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдә дә изге һәм хөрмәтле. Дөнья бирсәләр дә сатмам милләт, миллиятемне. Демәк, хәзер тантанабызны рәсми рәвештә башлап җибәрү өчен сәхнәгә демәк Для торжественного открытия мероприятия к микрофону приглашается заместитель полномочного представителя Республики Татарстан в Российской Федерации Азат Чулпанович Ахтыреев. Вот правильно, так надо. Hürmetli milletvekiller, hürmetli dostlar, milletvekiller, tuğanlar, min tuğanlardım. Çünkü bizning Tukayımız, o bizning barımızda tuğan etti, biz barımızda bir kalıp, bizge eytirge bula, biz Tatarlar deyip, bizge eytirge bula, biz Tukaylılar deyip. Birenek 130 yıl ile bizning Tatar halkının ruhun күрсәтә торган, Tatar халкының ruhun аңлатып биргән Тукай туды, апрельдә китте дә, 27 ел. Шул 27 ел эчендә ул язган шигырьләрнең һәр юлы безнең татарлар турында, безнең халык турында, безнең язмыш турында язылган шигырьләр, шул эчендә барыгызга да Вәкилlik исемдән бик күп рәхмәтне әйтәм. Монда килгәнсез, сез һәр берегез татар җанлы халык икәнсез, татар өчен җыри торган халык. Шуның өчен монда тагын сүзләр әйтелер. Мин шуны әйтәсем килә. Безнең Тукай интернационалист кеше булган. Аның шигырьләрен барыбызда укуганыбыз бар. Аның шигырьләре кемнең генә тәэсире булмагандыр. Анда безнең Низами да бар, анда безнең Лермонтов да бар, Пушкин да бар. Ул шул кадәр яхшы аңлаган дөньяны. Ул хәзер укыган сайын аның шигырьләре безгә яңа уйлар китерә, яңа юллар күрсәтә. Шуның өчен бу тантананы ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Рәхмәт барыгызга да. Рахмат. Алкышлар, хөрмәтле дуслар. А сейчас на сцену приглашается исполняющий обязанности председателя региональной татарской национально-культурной автономии города Москвы Фарид Фарисович Фарисов. Фарид абый, сезне сәхнәгә чакырабыз. Алкышлап без каршы алырбыз дип шатланам. İstemizsiniz hürmetli yurttaşlar, barımızın da Çin gününden sizlerle ayrıca bizden sekamlı kadın sizlerle. Kan kılıçları.
и туган тел, и матур тел, әткен, әнкәннән теле, дөньяда бик күп нәрсә белдем, син туган теле. Эти слова Габдулла Тукаев не может не знать каждый татарин. Каждый татарин, где бы он ни проживал, считает, идентифицирует себя именно с Габдуллой Тукаевым. Его можно поставить наряду с нашими великими людьми, такими как Реза Фахриддин, Шагабуддин Марджани. Это наше все. Большое спасибо за то, что пришли на наш праздник. Большое спасибо полпредству за то, что организовали такой хороший праздник. И от лица Акчурина Расима Сулеймановича я всех саламлю. Он, к сожалению, не смог подъехать. Это наш лидер. И мы не должны забывать, что буквально в эти дни проходит 70-летие Акчурина Рената Сулеймановича. Два сына татарского народа, которые тоже подают своим жизненным примером всем нам жизненный путь. Большое спасибо за то, что вы есть. И хотел закончить словами, которыми заканчивают всегда наши ата-бабалары. Татар кишisi ул бабасы татар булган кеше түгел, ул анаклары татар булган кеше. Большое спасибо за внимание. Фарид әфәнде, рәхмәт сезгә дә бик зур. Һәм инде сүзне Татарстанның халык шагыйренә Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Равил Файзуллинга бирелә. Assalamu alaikum. Hürmetli milletveşler. Biz bu günü her yılını kutub alabız. Çünkü o bizning ko'ngillarimiz bayrami, turaya turgan bayram, ruhimizni yanarta turgan bayram, bizni halkımızning vakilleri etib to'liq ravishda tuydira turgan kun. Men bu heykel yanında birinchi güne basıp durmayın. Hem her vakit benim için bu heykel yanında çıkış yasa basıp durur bir derece. Çünkü bizge, bir-birimizge Tukay'nın kim ekanligini anlatıp turası yok. Biz onu biliriz. Bizge Tukay'ni dünyaya taratırga kerak. Bütün halklarga taratırga kerak. Hem Allah aşağı özümüzde kötərilirge kerak. Biz şuna göre bu heykelin aşı so'nggi 15 yıl içinde Moskva'nın bir chetinde zo'r g'urur bo'lib musajjalimiz tursayı, bir de Tukayimiz turayı. Bu Moskvalarning bizning xalqning zo'r jing'i deb sanayman. Rahmat sizga shunda chiqish yasarga mumkinlik berganingiz uchun. Belki bu shirin sizga tanishdilar, lekin shirinni o'qisi kelishaptir, yoz bilan yozdan ayirib bo'lmaydi Tukayni. Yozda kelgan, yozda u yangan, yazı geleceğe varlar, niçik gitsin, niçik yuval alsın dünyadan. Yazını duymayı, para yıllarda da halkının güzel gamlerin, hiyalların, şırlar aşağı bizge, bugünküge getirip beyledi. Deli yaşayan tarihine öyle, kim anın ne kişirgen, neler kurgenin, bu tarihte baytak meşhurlarını eğer kuysam, ul yaşayan helge orunga, baytağının şovladarı tügül, çıkmaz idi belki tını da. Yaşarın hem ölümsüzlüğün delillerine muhtaç mı halk? Şıklanış olsa para tikşir, hırbağının Tukay'ın alır. Günler kütmeyi, yazlar, güller, çalışlar gittiğin boyunu, yazdan, adilikten, gelecekten, mümkün değil ayrı Tukay'ını, mümkün değil ayrı Tukay'ını. Rahmat Равил әфәнде. Хәзер сәхнәгә Казаннан килгән тагын бер зур кунагыбыз, шагыйрь Хадид Атташ исемендәге әдәби премия лауреаты, Татарстан Язучылар берлеге рәисе урынбасары Рәмис Әймәтне чакырабыз. Рәмис әфәнде, алкышлар белән каршы алыйк. Рәмис абый.
Рәхмәт, кадерле дуслар, хөрмәтле шигърия сөючеләр. Рөхсәт итегез сезгә, мәскәүләргә, барлык Татарстан халкы исеменнән сәлам җиткерергә. Мин шәхсән үзем Мәскәүдә шигърият бәйрәмендә беренче мәртәбә катнашам. Кызганыч, Габдулла Тукайга Мәскәүдә бер генә мәртәбәдә булырга туры килмәгән. Ул гомеренең соңгы көннәрендә бик күп шәһәрләрдә сәяхәт иткән. Ул Уфада да булган, Санкт-Петербургта, Астраханда. Ләкин шулай да ул 1912 елда Уфадан Санкт-Петербургка барган чакта аның юлы Мәскәү аша була. Мәскәүнең тимер юл вокзалы миңа калса Габдулла Тукайның эзләрен әле саклыйдыр дип беләм. Ангажируешь меня? Әйе, Снимем, конечно. татар халкы диюгә безнең күз алдыбызга мәшһүр Тукаебыз килеп баса. Чөнки без бүген нинди генә заманда яшәмәсәк тә, үзебезнең сорауларыбызга җавап эзләп Габдулла Тукайга мөрәҗәгать итәбез. Девчонку дай. Чөнки без барлык сорауларыбызга җавапны Габдулла Тукайның иҗатыннан табабыз. Габдулла Тукай ул чын мәгънәсендә татар халкының җанлы энциклопедиясе дип санар идем. Ә инде Россиянең башкаласы булган Я тоже занят. багышланган бу инде уникаль күренеш.